Бүгенге вәгазгә килгәндә җәмәгать вакытыбыз шикле булу сәбәпле кыскача гына сөйләп узарбыз иншалла. Әйтәсем килә, һәрбер адәм баласы шушы дөньяда халәтенә карамастан, кем булуына карамастан, боймы ул, факир мискенме, һәрберсе шушы дөньяда аңласа да шушы дөньяда кыска гына булуына, кунак булуына карамастан, ул барыбер шушы дөньяда озын гомерле буласы килә, шулай бит. Шушы дөньяның кыска булуына карамастан, ул барыбер бай яшисе килә, мул яшисе килә, шулай бит, әлхәмдүлилләх. Һәм гаибе юк. Озын гомер итәсе килә кешенең, күбрәк оныкларны күреп, тәрбияләп, алар белән уйнап, мул бай яшисе килә, бер нәрсәгә дә мохтаҗ булмыйча, әлхәмдүлилләх. Яхшы теләкләр җәмәгать. Әмма күпчелек дөрес ысуллар кулланмый әлеге максатларга ирешер өчен. Көне-төне нәрсәдер белән мәшгуль. Әмма кызганыч, нәтиҗәсе сәләмә. Һәм кеше нинди генә бай булам дип тренинглар үтми, семинарлармы, форумнармы, йөри, тырыша инде үзенчә, китаплар укый, Алла, төрле бестселлерлар укый. Бай буласы килә кешенең. Әлхәмдүлилләх, яхшы. Озын гомерле буласы килә. Санаторийларга йөри. Пычрак ванналарда аунап ята, диңгезләргә йөри, тауларга менә, һава сулый, диңгез сулый. Озын гомерле буласы килә кешенең. Яхшы сәбәпләр. Әмма чынлап торып та әлеге сәбәпләр аны озын гомерле һәм бай муллы тормышлы итәме икән? Җәмәгать, бүгенге вәгазьдә мин сезне таныштырам бер сер белән, бер ысул белән, кайсысы иншалла чынлап торып та хак ысул булып тора, кешенең шушы дөньяда бай булуына да, шушы дөньяда иншалла озын гомерле булуына да. Ул да булса нинди ысул? Пәйгамбәребез Мөхәммәд Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям әйтте: әгәр син, диде, гомереңнең озын булуын теләсәң, тормышыңның мул, бай булуын теләсәң, киң ризыклы булуын теләсәң, бер әйбер: туганлык җебен үзмә, диде. Туганнарың белән, якыннарың белән элемтәне үзмә, диде. Машалла. Менә ул хакыйкый ысул. Кайсысы чынлап торып та безне иншалла озын гомерле итә, мул тормышлы итә. Һәм юкка гына Аллаһ Раббыбыз да Куръани Кәримендә берничә аятларында туганлык җебе белән бәйле аятлар китерә. Шуның берсен һәр җомга вәгазендә без аны әйтәбез. Ан-Ниса сурәсе 1-нче аятта килә: Иттақуллаһа аллази тасаалуна биһи вал архам, инналлаһа кана алейкум рақиба, ди Аллаһ Раббыбыз. Бер-берегездән аның исеме белән сораган Аллаһтан куркыгыз. Һәм туганнарыгыз белән, якыннарыгыз белән элемтәне үзүдән куркыгыз, диде. Субханалла. Һәм бар бүтән бик күп аятлар. Кайсысында Аллаһ Раббыбыз туганлыкны саклауга өнди. Хәтта ки туганлык җебен үзүчене нинди җәза көткәнен дә әйтә.
Үзенең Коръән-и Кәримендә җәмәгать. Һәм әлбәттә ки, туганлык җебен саклауда, туганлык җебен ныгытуда безгә камил мисал булып тора кем? Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям. Аның агасы Абу Талиб. Ул һәр даим аның янәшәсендә булды. Мөшрик булуына карамастан. Ул мөселман түгел иде. Мөшрик, ширк кылучы. Әмма ул барыбер аңа карата мәхәббәт тойды. Аңа карата яхшы мөгамәләт күрсәтте. Хәтта ки соңгы сулышына кадәр янында булды. Соңгы сулышында булса да ислам диненә чакырырга теләде. Шунда да элемтәдән үзмәде. Әй, бу мөшрик дип, бармыйм әле янына дип. Субханалла. Җәмәгать. Без кызганыч. Мөселман туганыбызның да хәлен белмибез. Без үлә калса, аның җеназасына да бармыйбыз. Ул бит миңа тигелә әйтте, ул бит миңа булай әйтте. Субханалла. Без мөселманнар, дөньядагы иң яхшы кавым. Һәм без шулай әйтәбезме? Без шулай эшлибезме? Кайчан Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям безгә үрнәк. Кайчан ул Абу Талиб агасы соңгы сулышына кадәр яратты, сөйде һәм яхшы мөгамәләт күрсәтте. Субханалла. Кардәшләрем, шуны белергә кирәк. Әгәр дә кешенең үз ата-анасы белән, үз туганнары белән аралары начар икән, мөгамәләтләре явыз икән, андый кешегә нинди ышаныч булырга мөмкин? Нинди? Ул синең яныңда елмаеп йөрергә мөмкин. Сәлам. Әгәр дә ул ата-анасына кырыс икән, туганнарына карата кырыс икән, нинди ышаныч аңа булсын? Субханалла. Һәм туганлыклар җебен саклау ничек чагыла җәмәгать? Хәтта ки шушы туганнарың синең белән элемтәне үзергә мәтәшсә дә, сиңа явызлык белән кайтарса да, син аларга карата яхшы мөгамәләт күрсәтергә тиеш. Матур сүзләр белән мөрәҗәгать итәргә тиеш. Туганым, якыным дип. Татарларда бик яхшы мәкаль бар. Аны күпчелек белә. Таш белән атканга аш белән кайтар. Бик яхшы мисал. Җәмәгать. Әлхәмдүлилләh. Һәм без әлеге сөннәтне, әлеге мәкальне тормышыбызда чынлап ташырырга тиешбез. Иң әввәл туганнарыбыз белән мөгамәләт кылуда. Һәм шуңа күрә, кардәшләрем, бер яктан аңлавыбызча туганлык җебен саклау ул изге гамәл булса, икенче яктан туганлык җебен үзү ул бик олы гынах, зур гынах җәмәгать. Кайсысына дәлил булып тора, Әл-Бухари һәм Муслим җыентыгында килә, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте, шул кеше кайсысы туганлык җебен якыннары белән элемтәне өзә икән, шул җәһәннәмгә лаек диде. Субханалла. Аллаһым сакласын. Җәһәннәмгә лаек диде. Кардәшләрем минем, газизләрем, хәзерге чорда, хәзерге вакытта, әлхәмдүлилләh, туганлык җебен ныгытуга ысуллар бик күп. Хәзер Америкадамы булсын,
Китайдагымы булсын, төрле төбәктәге булсынмы, туганнарың белән рәхәтләнеп элемтәгә кирип була. Хәтта ки күреп тә була. Skype-мы, WhatsApp-мы, төрле сулар кулланып була, әлхәмдүлилләх. Хәтта ки бөтен туганнарыңны, кайсыларында телефоннар бар, бер төркемдә җый була, шул булсын WhatsApp, Telegram группаларында. Бөтен туганнарыңны җый шунда. Язышыгыз, хәлләрегезне белешегез, бер-берегезгә кунакка йөрешегез, машалла. Сез башлагыз. Сез үрнәк булыгыз, туганнар. Сездән үрнәк алсыннар, машалла. Шул вакытта җәмәгать, менә шушы ысулларны үтәсәк, менә шушы Пәйгамбәребез саллаллаху алейхи ва сәлләмнең әйткән хадисенә таянсак, туганлан җибен сакласак, без әлхәмдүлилләх, узын гомерле дә булырбыз иншалла. Мул тормышлы да булырбыз. Аллаһ теләсә. Шуңа күрә, газизләрем, Аллаһ субханаһу ва тааля һәрберебезгә дә туганлык җибен ныгытырга насыйп итсен. Туганнарыбыз белән, якыннарыбыз белән яхшы мөгамәләттә булырга насыйп итсен. Көч һәм сабырлык бирсен. Һәм инде безләрне барыбызны да үзенең мәңгелек җәннәтенә шушы туганлык җибен якынайту сәбәпле кертсен. Амин я Раббим. Субханакалла бихамдика, ашһаду ан ла илаха илля ант, астагфирука ва атубу илейхи, иннаху самиу дуа. Мы работаем для вас. Поддержи наш проект. Не забудь поставить лайк этому видео, подписаться на канал и включить уведомления.